Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Адамнар полилингвалия мәктәбенең төзелеше экваторга җитте. Нинди эшләр башкарылган һәм бу мәктәптә кемнәр укый ала? Кар эри, юлларны су баса. Якын тирә бистәләрдә яшәүчеләр ярдәм сорыйлар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 35 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 5 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19597 очрагы билгеле. Аларның 16606-сы терелгән, 6-сы узган тәүлектә. Адамнар полилингвалия мәктәбе төзелеше дәвам итә. Объект 55%-ка әзер. Мәктәп төзелешенә 1 миллиард 379 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шулман проспектындагы уку йорты бу елның сентябрендә үз ишекләрен ачачак. Эш барышы белән безнең төшер төркеме танышты. Самые шикарные условия. 2 бассейна, 2 спортзала. Укучылар өчен бер юлы 3 такта каралган, гадәти маркер өчен һәм проектор өчен экран. Уку йортының актлар залы 540 кеше сыйдыра алачак. Мәктәп җиһазларына 300 миллион сумга якын акча тотарга планлаштыралар. Объект 55%-ка әзер. Сейчас идут отделочные работы, вы видите, монтаж инженерных сетей внутренних. 360 рабочих на данном объекте на сегодняшний день работают. То есть работы идут в соответствии с графиком. Да? Задача объекта, так, установленный срок. На какой стадии? На стадии отделка. Все, идут отделочные работы ведутся. Һава шартларын инде булга карамастан эшләр туктамый, 500 миллион сум акча үзләштерелгән инде. Металл конструкцияләрне, вентиляция һәм җылыту системаларын монтажлау төгәлләнгән. Икенче катта диварларны бизәү эшләре тәмамланып килә. Не штукатурим, просто собираем. Нет, вот основу гипсокартон, и финишный слой уже должен. Адамнар полилингваль мәктәбе 1224 укучыга исәпләнгән. Мэр билгеләп үткәнчә, бирдә укучыларга карата таләпләр гадәти гомуми белем бирү учреждениеләренә караганда югарырак булачак. Понимаете, что это полилингвальная школа. Определенные требования приема детишек здесь будут, особенности будут приема детей в эту школу. Значит, для данного микрорайона школ хватает. Эта школа будет принимать детей со всех микрорайонов города, она не привязана к микрорайону. Шулман проспектындагы полилингваль мәктәптән тыш быел шулда тагын бер белем бирү учреждениесе Мәләкәс Аръягы микрорайонында 14-нче гимназия төзеләчәк. Ноэль Мәгдиев сүзләренә караганда, шәһәрнең яңа тарихында мондый вакыйга беренче тапкыр күзәтелә. Лилия Гатина, Диана Миллерова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яз килде, кар эри, юлларны су баса. Мишалыга якын бистәләрдә яшәүчеләр цивилизациядән айрылган, күбесен хәтта кибеткә дә барып җитә алмый. Әйләнә-тирәдән пычрак, тирән күлләр тулырак алга таба. Подсолнух бистәсендә яшәүчеләр күп еллар буе юллар өчен көрәшә. Су талар өчен гадәти эшкә әверелде. Ниһаять җиңү яулап, юл төзелеше 25 мартта башланырга тиеш иде. Берничә көннән эшләр тукталды дип хәбәр итә авыл халкы. 25 марта бульдозер прошел, снял колею, сделал за собой жижу, и все стало дальше таять. Вот увидите, здесь сейчас даже не река, а море. Сейчас улица Подсолнухи, она вообще не проездная и даже не проходная. И люди выкручиваются вот так вот на сторону, куда-то уезжают в ту сторону, в эту сторону. Ну, кто как. Бәла бер үзегенә килми диләр, кар эри башлады. Беренче язгы яңгырлар явып үтте. Бистәдән чыга ала торган бердән-бер юл да үтә алмаслык пычрак җиргә әверелгән. Едем по улице Подсолнухи. Заехали с Карамельной. Не поверите, мы выжили, мы проплыли это озеро. Монды юллардан хәтта тулы приводлы зур автомобильләр дә үтә алмый. Вот застрял вот тут прямо посередине у нас вот такой перешеек есть между двумя отсыпанными соседями. Машину затянуло на колею. Вот сижу. Олы Шилнә бистәсендә дә шундый ук проблема. Биредә бер генә урам асфальт белән түшәлгән. Калган урамнарны су баскан. Шәһәргә бара торган төп һәм иң кыска юл шулай ук су астында калган. Юллар Шилнәдә яшәүчеләрнең бердән-бер проблемасы түгел. Алар язгы ташу ихтималына да борчылалар. Бу проблеманы март ахырында Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган киңәшмәдә билгеләделәр. Бистәнең бер юлы берничә урамы риск зонасына эләккән. В случае быстрого снеготаяния в зону возможного подтопления может попасть частично у нас один населенный пункт. Это
Большая Шильна. В зону возможного подтопления могут здесь, в этом населенном пункте, попасть несколько жилых домов по улице Боровецкая, Заречная, Камская. Это порядка 34 домов. Зур Шильна проблемасы буенча проект смета документлары эшләнгән. Экология министрлыгыннан финанслау көтелә. Юл проблемасына килгәндә без 2 бистә буенча Тукай башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Җавапны киләсе атнага көтәбез. Айгөл Низамова, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Яс шопинг өчен менә дигән вакыт, кием салым, аяк кием өлкәннәр һәм балалар өчен аксессуарлар бер урында булуы аеруча уңайлы. Family кибете тәрәсә кайсы завукка төскә һәм акча күләменә карап зур сайлау мөмкинлеген тәкъдим итә. Яңа язгы коллекция берәүне дә битараф калдырмаячак. Моннан тыш барлык сатып алучылар арасында призлар уйнату карала. Язгы сезонга сезне 10 000 төрдән артык эшләнмәләр көтә. Затлы курткалар, джинсы киемнәр, сыйфатлы пәлтәләр, итекләр һәм ботинкалар. Шулай ук сабыйлар һәм аларның әти-әниләре өчен кием салым, аяк киеме, букчалар, рюкзаклар, уенчыклар һәм йорт кирәк-яракларында табарга була. У нас в магазине огромный выбор мужской, женской, детской одежды и обуви. Аксессуары на любой вкус и цвет. Покупатели уходят довольные покупками. Сейчас к нам поступила весенняя коллекция. Хәтта иң таләпчән сатып алучы да үзе өчен нәрсә дә булса таба ала. Өстәвенә яз гардеробны яңарту өчен кулай вакыт. Бу эштә сезгә компетентлы консультантлар ярдәм итәчәк. Сатып алучыларны бәяләрдә гаҗәпкә калдырачак. Хаклар күпләп сату бәяләренә якын. Хороший магазин, всегда здесь покупаем. Хорошие цены. Ассортимент большой. И детские вещи есть, и взрослые. Обувь, одежда, все есть. Все можно здесь приобрести. Мы постоянно здесь бываем, постоянно здесь одеваемся. Вот как раз на улице грязно, вот поэтому сапоги купила. Вот нормально, цена нормальная. Выбор тоже хороший, всегда мы ходим здесь. Много, в основном обувь берем и на летний. Как вам весенняя коллекция? Уже видели весеннюю? Весенней коллекции много нормально. Этот магазин Family мне очень нравится. Я каждый сезон здесь покупки делаю, и цены приемлемые, и консультанты очень хорошие, всегда помогают. Family кибетендә товар сатып алганда кыйммәтле бүләкләр оту мөмкинлеге дә бар. Моның өчен 1000 сумнан күбрәк бәягә товар сатып алырга кирәк. Бәлки әле нәкъ менә сез яңа суыткыч яки кер юу машинасына ия булырсыз. Сатып алучылар өчен 200дән артык кыйммәтле бүләкләр әзерләнгән. Аларны уйнату турында тулырак мәгълүматны кассада ачыклагыз. Кибет Тынычлык проспекты 22А адресы буенча урнашкан. Бүгінгі шулар иде. Мен Алина Валиева сезгә уңышлы шатнасы теләп, сау булашам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. 8 апреля в 18:00 в ДК «Энергетик» при информационной поддержке Челны ТВ состоится финал конкурса красоты «Мисс Набережные Челны 2021». Приходите, вход свободный. Партнер мероприятия ООО «Стройснаб Регион», официальный дилер завода «Биктон». В ассортименте строительные материалы и реализация газобетонных блоков «Биктон».